Омбудсмен Татарстан Республикасы хөкүмәте исеменнән икенче Тоск гарнизонында хезмәт итүче солдатларның яшәү шартларын карап, аларның хокуклары үтәлешен тикшерде. Минем шул хәле шундый положительный минем туда мөнәсәбәт дип әйтим, шу анда чисталык бер җирдә бер нәрсә күрмәссең. Солдатларга бөтен условиесыз ителгән. Даже алар яшиләр шундый кубрикларда 8 кеше, 8 кровать или 4 кеше. Подъем кычкыргайдылар, анда хәрбәсенә тора радиорупор. Шуннан кычкыралар, все уже построение и прочее, менә шундый нәрсәләр. Булай алар көндә менә вакыт табай кентелеге бар икән, көндә кайнар душ алырга моштлар. Менә шунысы шаккаттым. Күп частьләрдә солдатларның телефоннарын алалар. Бу частьтә менә телефоннары үзләреннән тора. Любой вакытта көндә туганнары белән, якын кешеләр белән общаться возможностьлар бар, бернинди проблема юк анда. Икенче Тоск гарнизонында Татарстаннан 70ләп егет хезмәт итә. Хәзер аларның саны тагын да арткан. Идрис Кәримов үзе белән 14 яшь солдатны зата барган. Араларында 2 нурлаты да бар. Мин шул частькә баргач инде җыеп алам. Миңа җыялар инде безнең Татарстаннан килгән призывникларны, безнең солдатларны. Алар алдында патриотик темаларга сөйләдем инде. Менә алар штаб үзләренең үзләренең әтиәниләрен, туганнарын подводить итмәсен дип инде. Менә штаб үзенең районын, Татарстанны һәм үзебезнең илебезне менә подводить итмәскә, яхшырак нитәргә өйрәнергә, воинский выправкага, бүтән менә үзең илебезне защитәргә менә өйрәнәсез. Подводить итмәйбезме дип әйткәч, бөтенсе хорам әйттеләр. Юк, без подводить итмәйбез, кырып хорам шайтыр. Казарма укыту корпусы хәрби әзерлек ашхана. Омбудсменның күз уңыннан бер нәрсә дә читтә калмый. Тоскта солдатлар өчен барлык уңайлыклар тудырылган. Һәр атна саен берәр милләт кухнясына багышланган көннәр уздырыла. Күптән түгел солдатлар татар халык ашлары белән сыйланган. Столовыйда аларның шведский стол, менә мин барган көндә анда аларның частьләренә шундый бара концерт мәйдан столовыйга килеп кердем. Зур столовый бит, шунда 1 гектар дип әйтим. Киенгәннәр мотор итеп концерт бара, мен нәрсә бу? Дни национальной кухни. Мин барган көндә день русской кухни дип шул анда бөтенесе траенде, шунда борщлар пешергәннәр. Шул хәле менә күңелле карап торам, солдатлар да шундый подтягиваться, шундый обстановка шул хәлле күңелле менә шул күңелгә кереп калды инде. Анда шураштым аларның ниләре белән начальник столовый белән күрештем. Анда хәзерге вакытта армиядә бит солдатлар 20 нарядка. Анда һәр солдатларны ашаталар гражданский организациялар. Республика җитәкчелегенең хәрби хезмәттәге үз егетләренең язмышы белән кызыксынып тору традициягә керде. Бу Идрис Кәримовның агымдагы елда шундый икенче командировкасы. Күптән түгел ул Ленинград өлкәсендә хезмәт итүче татарстанлыларның яшәү шартларын тикшерде.